Хайырлы кич, эфирде яңалыклар, студияда мин Римма Авзалова. Яңа елны һәркем көтеп ала, шулайда яңа ел бәйрәмен балалар кебек яратучы, көтүче юктырмагайын. Капчыклап бүләк алып килүче кыш бабайны ничек көтмисең инде? Мөслимдә быел бөтен Россия сабан туе үткәрүләрен белеп алган кыш бабай әнә ык буендагы авыл ихатасында тукталырга булган. Алай гына да түгел, кыш бабай балаларны бүләкләр белән дә сөендерергә өлгерде. Кыш бабай янына балаларны җигүле атларда алып килделәр, ә бабагай бүләкләрне мулдан өләште. Hayırlı beyram günleri bilen, benim balalarım, müslimler, barıgızı da yaklaşıp gülüşü beyramlar bilen kutlayayım. Mena motor is olup koygansız ali. Men şunda balalarına bulaklar ezilen, men şu motor iyigize toratan balalarını konakka şakıram. Bäxetli boluguz, şirlemegiz. 2022 yılda уңышлар күп булсын. Узган шимбәдә Мөслимдә бәйрәм алды ярминкәсе гөрләде. Ярминкәдә нигездә авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителде. Күрше районнардан килгән эшмәкәрләр кием салым белән сәүдә итте. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Мөслимдә халык ярминкәләргә тәмам өйрәнеп бетте дисәк тә буладыр. Банык урамында узган әлеге чарада авыл хуҗалыгы продукциясе, кием салым, көнкүреш товарлары тәкъдим ителде. Ярминкәне район үзешчәннәренең чыгышлары кыш бабайлар парады да бизәде. Hürmetli rayondaşlar, gittiğimiz konakları, sizinle barımızda yakınlaşıp gelirke Яңа yıllar bilen tebrik ederiz. Яңа yıllar barımızda da itenlik, sağlık, бәхет, şartlık, kuvanışlar gına alıp gitsin. Яңа yıllar bilen sizinle. Дорогие друзья, вас с Новым годом, с новым счастьем, чтобы у всех было хорошее настроение, чтобы все были живы-здоровы, чтобы дети росли, чтобы внуки росли. Счастья, здоровья всем желаем. Всем с наступающим с Новым годом. От души желаю, чтобы все были счастливы, чтобы везде был мир во всем мире. Олдагы ярминкәләрдән аермалы буларак Нефтекам шәһәреннән үк килеп шашлык белән дә сату иттеләр. Фаизы җәмгыяте уңганнары матур традиция буларак ярминкәгә килүчеләрне кайнар чәй, җылы кыймак белән сыйлады. Ит тә бар, ит эшләнмәләре дә җитәрлек. Бәйрәм алды, барыбыз да бәйрәмгә нәрсәләр алырга планлаштырабыз, җыенабыз, эзлибез, йөрибез. Һәм шулай ук инде бәйрәм алдыннан кеше белән очрашабыз. Бер-беребезне күреп сөйләшәбез, бәйрәм белән тәбрик итәбез. Ярминкә инде чын тормыш, монда инде халык шул кадәр аралаша, бер-берсе белән. Киләчәктә шул аралашып яшик. Гомер бик тиз үтә ул. Бер-беребезне югалтмыйча, шулай шатнатып. Менә бу ярминкәне бик сагынып көтеп алдык инде бәйрәм алдыннан. Өстәлләрне матур итеп, бизәп, ашамлыклардан төрле ашамлыклар куясы килә. Яңа ел белән, иң беренче яңа ел белән райондашларыбызны котлыйбыз. İlkinlerimiz tanış olup, doğrularımız ütemli olup, bize sağ ütem yaşarız. Бәхетле булып яшәргә ясın. Барыбызга да сәламәтлекләр белән. Тышта 30 градус салкын булуга карамастан ярминкәдә халык күп булды. Коронавирус авыруы урта һәм кече эшмәкәрләрне авыр хәлгә куйды. Ярминкәләрне оештыруның максаты җирле эшмәкәрләргә ярдәм итү. Özümüzdə yetiştirilən produksiya xidmətlərini qışağa indi. Основной итләр, каз, үрдәк итләре, баллар, зернофураж тапшыгабыз. Инде шалда йөргән ярмаркаларның инде теге юл хакын каплыйбыз. Дәүләт тарафыннан субсидиялана инде. Шуңа инде халык сорый, халыкка кирәк продукция, бездә үскән чиста экологик продуктлар сатабыз. Ярминкәдә күпчелек шәхси хуҗалыкта җитештерелгән товарлар, бал, сөт, кышкырт түшкәләре һәм башка тәм-томнар белән сәүдә итте. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Яңа елга аяк басканда һәркем ел дәвамында башкарган эшләрен барлый. Бездә җирлегебездә башкарылган күләмле эшләрне барларбыз. Мөслим эшмәкәрләре белән дан тота. Районыбызда 400дән артык эшмәкәр исәпләнә. Эшмәкәрләрнең күпчелеге авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшли. Авыл хуҗалыгында эш җиңелләрдән түгел, мул уңыш продукция алу тынгысыз хезмәткә генә дә бәйле булмаска мөмкин. Күп вакыт табигый факторлар зур роль уйный. Быел мәсәлән күпме көч куеп та игенчеләр мул уңыш ала алмады. Теләгән уңышларга ирешеп булмады. Күп кенә техника алынган булса да, ашлама һәр гектарына быел иң күбе җыелган 84 кг тәэсир итүче маддәдә инде. Шулай җыем быел 65 мең тонна гына җыеп алды. Узган ел 30 центнер булса, быел 12 центнер гына булды. Районда 3 төрле корылыкның туфрак һәм һава корылыгы, кайнар җил өчесе дә күзәтелде. Язгы җәйге чорда барлыгы 50 мм явым-төшем булды. Анысы да аерым участокларда гына. Нормада ул 220 мм булырга тиеш. Районда бөртекле культуралар 52830 гектарда, көнбагыш 6550, рапс 8335, шикәр чөгендере 2415 гектарда үстерелде. Бөртеклеләрнең гектарыннан уртача 12,4 центнер уңыш җыеп алынды. Иң югары
уңышлы Исламов фермер хуҗалыгы алды. Һәр гектардан уртача 16 центнер. Техник культуралардан уртача гектар бирими 13,2 центнер булды. Шикәр чыгындырының һәр гектарыннан 176 центнер уңыш җыеп алынды. 2022 ел игенчеләребез өчен күпкә уңышлырак булсын дип телик. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Район хуҗалыкларында 3966 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуларның 1590 башы сыерлар. Мөгезле эре терлекнең күп өлеше Август Мөслим агрофирмасына туры килә. Ит җитештерүдә исә кошчы фермерларның өлеше зур. Терлекчелек юнәлешендә башкарылучы эшләр турында алдагы сюжетта. 2021 елның 11 айында 11660 тоннадан артык сөт җитештерелде һәм сатылды. Бу бер сыерга 7308 килограмм сөт туры килә дигән сүз. Үсеш 51% тәшкил итә. Көнлек сөт җитештерү 40,6 тонна. Безнең Август агрофирмасында 1200 баш беренче этап эшләп китте полностью инде. Ул көндә яхшы үсеш белән бара. Һәр сыердан 31 килограмм сөт савылына. İkinci очередде biz indi 1200 başqa indi bizning biyil sıyılına 900'ga yakın baş tane qaytdı indi уже. Kortsmenler var 52-56 berişçiler de arasında 40 litr berişçiler de var. Sirtni alganda indi 31 litr bererler şu anda. Alga tabada o'sish bo'lar deb umidlanamiz. Быел 6266 тонна ит җитештерелгән, шуның 5537 тоннасы кош ите. Районда 33 кошчы фермер исәпләнә. Россия тәмнәре конкурсында җиңү яулаган Ирек Хамадишин белән Раиф Мортазин 12 меңнән артык каз үстергән. Шуларның 1700-ен сугым цехына озаткан. Татарның коклан казын күбрәк татар башкорт халкы ашый бит инде аны. Шулык җитештерүчеләр дә шулар. Бу Поволжьеда алалар аны, но Россиянең бүтән төбәкләрендә бик белеп бетермәйләр. Менә бу конкурста катнашуыбыз аркасында күпләр кызыксына башлады. Миңа менә шалтыраталар бүтән өлкәләрдән кешеләр куяндыр телефонны табып. Кокланган каз белән кокланган казга кызыксынуны артты. Дамир Шәңгәрәев тавыклар үстерә. Тавык йомыркасы эмбрионнары гриппка каршы вакцина ясау өчен дә кулланыла. Әлеге егетләрдән тыш тагын бик күп фермерлар ит җитештерүгә үзелешен кертә. Район буенча инде ел айланасында 5 миллионнан артык баш кош үстерелеп сатыла безнең эшмәкәрләр аркылы. Шулай ук әле безнең күрсәтүләр районнарга да, күрсәтүләр республикаларга да шибиләр сатылып, алар тоже үстерәләр. Инде белгәнегезчә безнең инде йомырка шөгыльләре буенча Дамир Шәңгәрәев алдынгылардан булып тора. Алар инде йомыркалата да саталар. Аннан соң инде гриппка вакцина каршы эмбрионнар җитештерәләр. Терлекчелек продукциясе күләмен арттыруга Август Мөслим агрофирмасының сөтчелек комплексы зур өлеш кертте. 2400 савым сыерына исәпләнгән комплексның беренче чираты апрель аенда сафка басты. Бүгенге көндә 1000гә якын тонна бозаулады. Бер сыерга уртача 30 литрдан артык сөт савыла. Товарность молока составляет не менее 98%. Вот. В данный момент вы сейчас можете наблюдать, как происходит заправка молоковоза. Сдача молока происходит 2 раза в день, утром и ближе к вечеру. Комплексның 1200 савым сыерына исәпләнгән икенче чираты төзелә. Аны тулыландыру өчен Германиядән Голштина Фриз токымлы 858 буастана кайтарылды. Комплексны 2022 елның февраль аенда сафка бастыру планлаштырыла. Аномаль һава шартларына бәйле азык әзерләүдә кыенлыклар булды. Районда 4150 тонна печән, 7100 тонна сенаж, 15000 тоннадан артык силос, 2000 тонна салам әзерләнде. Бу бер шартлы терлеккә 9 центнер азык берәмлеге туры килә дигән сүз. Кышлату өчен кимендә 30 центнер азык берәмлеге кирәк. Кармалар җитә. Былтыргадан калган запаслары бар. Быел барысында да күп. Бездә дә кырыс hava şartları ise yağmur bulma uz neyin saldı. Telegen zaplanirованный күләмдәге синажын җыеп алмасак та, былтыргы запаслар белән безнең Аллага шөкер 2 ел чыгарга байтасы маллар белән безнең җитә. Җитәрлек күләмдә кышлатырга сатып алдылар. Бу көндә әле буенча эш бара. Безнең дәүләттә курулык бүлү сәбәпле кем азыкны сатып алган, аларга дополнительный субсидияләр шуйда көтеп торабыз. Проблема 2020 елда әзерләнгән азык хисабына хәл ителә. Районда узган ел әзерләнгән 1250 тонна печән, 14000 тонна сенаж, 15500 тонна силос һәм 2900 тонна салам запасы бар. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Соңгы елларда демографик хәл куркуга сала. Балалар саны кимегән хәлдә якты дөнья белән хушлашучылар саны арта. Яшьләр шәһәрне сайлый, димәк, гаилә коручылар саны да кими. Шул ук вакытта аерылышучыларның да күп булуы куркыта. Демографик хәл белән Лилия Шәймиева таныштыра. Җирлегебездә 2 һәм аннан соңгы балалар туу өстенлек ала. 2021 елның 11 аенда теркәлгән 21 бала гаиләдә икенче булып туган. Ел башыннан җирлегебездә 63 бала туды. Быел туу безнең шүткенә кимрәк булды, чөнки роддомнар көнендә теркәп баралар бөтен туган балаларына. Быел үлүчеләр саны артыграк булды, чөнки пандемия белгәнегезчә илебездә 419 кеше һәлак булды. Балаларны исем сайларга булышны сорап килүчеләр дә бар икән. Бүлектә Гомәр Саттаровның татар исемнәрен сөйли. Татар, рус кешеләре исемнәре һәм фамилиялары сүзлеге китаплары бар. Алардан үзләре сайлаган исемнең мәгънәсен караучылар да әс түгел. Шунысы бик тә куандыра. Бүгенге көндә әтиәниләр балага исем кушканда бик мәгънәле, төпле фикергә килеп, татар исемнәрен сайларга тырышалар. Бу инде әлбәттә бик куанычлы, чөнки безнең уйлавыбызча инде аеруча исеме йогынты ясый дип саныйбыз. Ул кызларыбызга мәгънәле матур исемнәр бирсәк иде, балага исем кушканча аның тарихы, чыгышы белән кызыксынырга кирәк. Соннарга килгәндә районыбызда ел әйләнәсендә 89 пар үз тиңнәре белән кавышкан, 51 гаилә таркалган. Шулай ук 9 кеше исем фамилиясын үзгәрткән, 17 балага әти билгеләү акты теркәлгән. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Демографик хәлгә коронавирус таралу да тәэсир итәдер. COVID-19 авыруы якты дөнья белән хушлашучыларның артуына китерде. Вакцинация башлангач авыручылар күпкә кимеде кебек. Һәр хәлдә вәзгыять тутырыклы ди табиблар. Тик саклану зыянга булмаячак. 2020 елда җирлегебездә 1015 кешегә үпкә ялкынсынуы диагнозы куелган. Аларның 187-се төрле дәвалау учреждениеларында дәваланган. 11 кешедә ковид ачыкланган, аларның 4-се үлгән. Үлүчеләрнең 3-се лаеклы ялдагы гражданнар. Бу елга килгәндә 1238 кеше пневмония белән чирләде. 73 райондашыбыз безнең вафат булды пневмония белән ковидтан бу елны. Вируслы пневмония белән авыручылар күп булуын истә тотып, быел Мөслимдә ковид бүлеге дә ачылды. Әлбәттә, бу зур чыгымнар таләп итә. Игелекле эшмәкәрләр бу эштә дә ярдәм итте. Агромастер компаниясе җитәкчесе Илгиз Исламов кислород концентраторлары һәм башка җиһазлар алып бирде. Менә шушы отделение ачу өчен Илгиз Закиянович бөтен кирәкле медицинский препаратларны дип әйтгәндә аларга ярдәм итте. Гомумән инде алганда менә шушы пандемия чорында Илгиз Закиянович 5 миллионга якын ярдәм күрсәтте. Быел республика шәһәр хастаханәләрендә 308 кеше үпкә ялкынсынуыннан дәвалану курслары үткән. Бүгенге көндә 5 авыру төрле дәвалау учреждениеларында стационар дәвалану ала дип хәбәр итәләр район үзәк хастаханәсеннән. Амбулатор дәвалануда 44 кеше, район үзәк хастаханәсенең терапия бүлегендә 21 авыру ята. Ситуация коронавирус белән районда остается напряженной, сложной, но әзрәк чирләүчеләр саны әзрәк кимеде дип әйтәсе килә. Бу кимүнең причинасы ул вакцинация аркасында. Бүгенге көндә безнең процент выполнения 135% белән барабыз республика буенча. Бүгенге көндә район поликлиникасына коронавируска каршы 17490 дозада вакцина кайткан. Шуларның 16616 дозасы ясалган. Вакцина ясаткан 3706 кеше өлкән яшьтәге апа-абыйлар. Теләге булганнар участок табибы белән киңәшләшеп вакцинация ясата ала. Поликлиникага барып йөрергә курыкканнар өчен мобиль вакцинация пунктлары эшләде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Соңгы елларда җирлегебезнең төзекләндерү юнәлешендә күләмле эшләр башкарылды. Күп фатирлы йортлар һәм оешма предприятиеләр янына машина кую урыннары, балалар һәм спорт мәйданчыклары ясалды. Кече архитектура корылмалары куелды. Яшел зона эшләнде. Агачлар утырту эше бүген дә дәвам итә. Районда 38 парк булдырылды. Тротуарлар ясалды. Төзекләндерү эшләре барышында 70 авылда 300дән артык шүплек юк ителде. Авыл җирлекләрендә су челтәрләре яңартылды. Юлларга гравий түшәлде. Урамнарга яктырткычлар куелды. Күләмле эшләрнең барысында санап чыгу мөмкин түгел, алар күз алдында. Төзекләндерү эшләренең нәтиҗәсе буларак бүген Мөслимдә республика масштабындагы чаралар үтә. Хәер, республика күләмендәге генәме. Быел районыбызда бөтен Россия авыл сабантуе үтте. Сабантуй бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасының мәдәният министрлыгы һәм Мөслим районы тырышлыгы белән оештырылды. 35 регионнан 500ләп кунак кына килде. Кунаклар Мөслим белән дә танышты.
Бүтін Россия Сабан туйы тарихында бірінші тапқыр Татар базары оештырылды. Бирде ұсталар үзләре җитештергән товарларны тәкъдим итте. Вакыт елгасы күргәзмәләр комплексы районыбызда эшләүче фермерлар продукциясын тәкъдим итте. Бронлы экспонатлар белән ачылган күргәзмә Мөслимнең 300 еллык тарихын яктыртты. Мондагы моторлыкка, табигатьнең моторлыгына, Сабан туйының искиткеч иркенлегенә, менә халкының әйбәтлегенә чын күңелдән шаккатып, сокланып һәм рәхмәтле булып китәм. Бүтән дөньядан килгән, бүтән Россия төбәкләреннән килгән халкыбыз өчен үрнәк Сабан туй. Менә киләчәктә дә шушы югарлыкта калып, милләтебезне саклап, телебезне саклап, башка милләтләргә дә үрнәк булып, башка милләтләр белән дә дус тату яшәп, бергәлектә яшәгез. Шаккатып Мөслим белән сокланып йөрибез. Сездәге чисталык, пөхтәлек, матурлык, шул кадәрле тәртиплелек һәм шул чып-чын татар мохиты. Әле генә матурлык музейларыбызга кердек. Андагыларның нинди генә экспонатларын күрмәдек. Алар бөтен җирдә бардыр инде, ләкин шундый тәртиплелек белән, шул хәтлек халыкның аңына җиткерелеп сөйләүче экскурсоводларыбыз белән шаккатырдылар, бик каты сокландык. Без кичә килде инде Мөслимгә, экскурсия белән бөтен Мөслимне карап чыктык. Чиста, якты, безгә бик ошады. Бүген инде безгә бик зур тәэсир калдырды менә бу бик югары сыйфатта оештырылган бу Сабан туй. Алла бирсә, бездә инде Сарапулда Сабан туйларны менә шундый кырда матур итеп үзебезчә чын татарча үткәрергә исәп тотып кайтып китәбез инде. Рәхмәт сезгә, безне матур итеп каршылаганга. Мондый Сабан туйы булганга булмыйда бер шуның кадәр яхшы оештырганнар. Шуның кадәр матур итеп басарганнар бөтен җире. Ул бер җирдә генә түгел, бөтен җире менә бөтен дәгәләрне күрдек хәзер. Кругом әйләндерик, заләрне битмәгән әле. До такой степени что организованы. Но главага буганы бек зур рәхмәт анарга. Бек молодец мужик икән. Действительно достойный, лайыклы кеше ул. Бөтен бүләккә дә, бөтен премиягә дә. Сабан туй сәхнәләштерелгән күренеш белән башланды. Анда республиканың дәүләт җыр һәм бию ансамбльләре катнашты. Бөтен Россия авыл Сабан туена илнең 45 төбәгеннән кунаклар килде. Бәйрәмнең төп кунагы әлбәттә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов иде. Аның белән бергә мәйданга килүчеләр Башкортстан Республикасы дәүләт җыены корылтайы рәисе орынбасары Эльвира Айткулованы һәм Мордовия Республикасы хөкүмәте рәисе вазифаларын башкаручы Владимир Сидоровны да хөрмәтләде. Президент Рөстәм Миннеханов районыбызның бу зур чарага лаеклы әзерләнүен билгеләп, югары бүләкләр тапшырды. Бөтен Россия авыл Сабан туена килүчеләр Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушевның да сәламләвен кабул итте. Шул кадәр оешканлык күренеп тора инде Сабан туеның. Шул машина белән килеп туктаган җирдән башлап, килеп кергәнгә кадәр һәрбер кешенең йөзе ачык, барысы юлын күрсәтә. Шуннан да матур табигать кочагында иркен менә матур итеп үзәк мәйданда уеннар бара. Мөслимнәр бик тырыш халык, күренеп тора кунакчыл халык. Урамда йөргәндә дә барса елмаеп каршы алалар, исәнләшәләр, сәламләшәләр. Бәйрәмгә әзерлек булган. Бик зур бәйрәм карарга килдек. Үзебезгә инде яңалыклар күрергә дип тә тырышабыз шулай инде. Гомумән менә Мөслим бик ошады. Мөслим халкына исәнлек, саулык телибез. Шундый матур проектлар, матур эшләр башкарып яшәсеннәр. Авылларның алга таба үсеше өчен менә биредән үрнәк алып кайтырга мөмкин. Биредә яшәгән халыкка, аның җитәкчеләренә эшне шулай яхшы оештырганлыкларына басым ясып, зур рәхмәтләр әйтәсе килә. Чөнки күпләр кайтканнан соң халыкка җиткезеп, сезнең үрнәк нигезендә халыкка шундый матур шартлар тудырырга тырышачаклар. Сабан туй милли уеннар белән дәвам итте. Авыш һәм туры баганага менү, шүлмәк вату, капчык киеп йөгерү, капчык сугышы борынгыдан килгән уеннар. Уеннар барган арада сәхнәдә республиканың сәнгать осталары чыгыш ясады. Район Сабан туйы батыры булып Илнар Сәйдгалиев калды. Бөтен Россия авыл Сабан туенда беренчелекне Муса Галлямов алды. Бөтен Россия авыл Сабан туенда җидеүче категориясында җиңүче булып калган көрәшчеләр арасында гранта автомобиле уйнатылды. Нәтиҗәдә машиналы булу бәхте Яршалы шәһәреннән килгән Рамиз Гыйләҗетдиновка елмайды. Шулай да, соңрак булса да, Муса Галлямов та машиналы булды. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне иманыбызга кайтып тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз. Якынлашып килүче яңа ел белән сезне.
Медиа газета журналларына язылган өчен хар күри торган җайланма, телевизор һәм башка бүләкләр от. Иң зур бүләк шифалы су Ижминводага 2 кешелек юлама. Гаризалар бу елның 22 октябреннан 2022 елның 21 гыйнварына кадәр кабул ителә. Бүләкләр уйнату 2022 елның 11 февралендә узачак. Газета журналларга почта бүлекчәләрендә, шулай ук Татмедиа сайтының подписка бүлегендә язылырга мөмкин. Акция турында мәгълүмат tatmedia.ru сайтында. Реклама. Яшь чикләве 16+. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين الحمد لله biz har barşalarımızda özümüzün günlerimizni, aylarımızı, yıllarımızı ayga yoki quyoshga qarab belgilaymiz. Ayga qarab belgilaw ol endi bizning hijriy yil deb atala. Qo'shan biz ayga qarab ayның бітуін, башлануын белгілейбіз. Һәм инде шулай ук милади дип атала, инде безнең кояшка карап белгіләү көннәрне һәм айларны. Һәм нәрсә генә булмасын, Алла субханаһу ва тәала безгә менә шушы айларны, елларны белгіләүне ясады. Әлбәттә ки, безнең нинди елда яшәүебезне белер өчен шулай бит инде. Нинди көннәр уза, ничек узды безнең айыбыз, ничек узды безнең елыбыз, һәм нинди гамәлләр кылдым мин, һәм нәрсәгә мин планлаштырам, һәм нәрсә күрәм мин киләчәктә, нинди гамәлләрне ашырга, тырышырга кирәк икәнлеге турында үзенә күрә бер уйланырга да һәм планлаштырырга да зур сәбәп. Айга килгәндә, хижри елга килгәндә, инде беләбез безнең быел 1443 елга без сезнең белән инде җәйнең август аенда кергән идек. Инде менә хәзер кояшка килгәндә, милади буенча яки Григорианский календар буенча килгәндә, ул да исә менә 2021 елны без тамамлыйбыз һәм инде күчәбез гыйнвар аеннан 2022 елга. Һәм һәрберебез дә үзебезгә сорау бирик. Ничек узды менә бу ел? Нинди гамәлләр кылдым мин? Теге елны, 20-нче елны планлаштырылган эшләрне, гамәлләрне кылдыммы? Үземнең ниятләгән эшләремнең нәтиҗәсенә ирештемме? Һәм тәэсирен алдыммы дип үзебезгә сорау бирик. Чөнки без тагын бер елга улыгайдык, шулай бит инде. Һәм без тагын бер елга каратайдык, һәм без кемдер тагын бер елга үсте, яки үсеш алды, яки тагын да бер елга гыйлемлерәк булды. Кем ничек? Шулай бит инде. Үзебезгә сорау бирик. Һәм дөрестән дә хасибу анфусакум qabla an tuhasabu дигән сүзләр дә бар безнең сахабаларыбыздан. Ой, нәрсә дип әйтә? Ул да исә үзебезгә хисап кылыйк. Һәрберегез дә үзегезгә хисап кылыгыз ди. Сезгә хисап кылынганчыга кадәр. Шулай бит. Үзеңә хисап кылу күпкә җиңелрәк, шулай бит. Үз-үзеңә менә утырдың да һәм хисап кыласың, утырдың да һәм фикерлисең, бәлкем нидер язмаларың бардыр, шулай бит, шуларга карап үзенә күрә эш йөртәсең. Ә кайчан сиңа хисап кылалар? Әле бу дөньяда да ул җиңел. Кайчан ниндидер синең җитәкчеңме, яки синең якын кешеңме сиңа сорау бирә, шулай бит, нәрсә эшләдең, нинди гамәлләр кылдың, эшләдеңме, булдыра алдыңмы, кылдыңмы дип синнән сораганда әле ансы да җиңел. Әле бит безнең бар теге дөньядагы хисап. Кайчан без бер әйберне дә яшерә алмаячакбыз.
Кайчан без үзебезнең гамәлебезне дә, сүзебезне дә берсен дә яшереп калдыра алмаячакбыз, ул хисап кенә бар бит әле. Һәм шуның өчен бу дөньяда хисап кылыйк үзебезнең тормышыбызга. Бу дөньяда хисап кылыйк ушбу үткән елыбызга. Нәрсә эшләдем мин? Әйбит, дини яктан булсынмы, үземнең эчке тормышым, эчке тәрбия булсынмы, һәм тышкы тәрбия. Ничә китап укыдым мин? Нинди җирләргә барып кайттым мин? Кемнәр белән таныштым мин бу елны? Үзебезгә сорау бирик. Эчке тормышка килгәндә нинди дуга ятладым шулай бит? Нинди зикрне үзләштердем? Нинди сүрәгә игътибар биреп, аны ятлап, аның мәгънәсенә төшендем? Үзебезгә сорау бирик. Һәм нәтиҗә чыгарыйк. Файдалы булды микән? Мәнфәгатьле булды микән? Яки тагында яхшыртып була микән минем икенче елымны? Әйе, үткәнгә без бер кайчанда зарланмыйбыз. Үткәнгә без бер кайчанда үкенмибез. Чөнки ул инде үткән. Ул инде эшләнгән. Хаталымы, яхшымы, хәерлеме, хәерсезме? Без үкенеп зарланмыйбыз. Киресенчә, аны аңлап, һәм тиешенчә дөрес нәтиҗә ясап кире шунарга кайтмаска тырышабыз. Кире хаталанмаска тырышабыз. Менә нәрсәдә хикмәт бит. Менә безне, менә шунарга динебез өйрәтә җәмәгать. Динебез өйрәтә. Һәм менә хәзер аяк басабыз 2022 елга. Инде хиҗри елга килгәндә без 1443 елны сезнең белән яшибез шулай бит инде, Аллаһның рәхмәте. Нәрсә эшләргә планлаштырам мин? Нинди гамәлләр кылырга тырышачакмын мин? Үзебезгә план кырыйк. 1 еллык. Нәрсә эшлим мин? Нинди гамәл кылам мин? Туганнарым белән якынаяммы мин? Әти-әниемә игътибар бирергә тырышаммы мин? Балам белән берәр нәрсә өйрәнергә тырышаммы мин? Яки үземнең яраткан эшемне тагында алгарак китерергә тырышаммы мин дип план кырыйк. Ничә китап укыячакмын? Ничә сүрә ятлаячакмын? Ничә зикр тәсбихкә игътибар бирәчәкмен? Планлаштырыйк җәмәгать. Планлаштырыйк. Аллаһ субханаһу ва тааля һичшиксез үзенең бәрәкәтен дә ирештерәчәк. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә булай гына әйтмәде. Нинди хадисне? Иннамал аъмалу бинният диде. Дөреслекдә сезнең гамәлләрегез нияткә карап билгеләнә. Шуның өчен ниятлик, планлаштырыйк. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля иншаллаһ гамәлен дә бирер. Ниятли һәм шу ниятләребезне нәрсә белән дә көчләндерик? Ул да исә сәбәпләре белән дә шулай бит. Теге ниятләдек тә ябылып түгел, язып куйдык та дәфтәрдә, оныттык түгел, юк, уйлап йөрик, сәбәпләрен кылыйк. Ничек безгә өйрәтте бит Аллаһ субханаһу ва тааля тәвәккәллек турында шулай бит. Һәм туры тәвәккәллек Аллаһка тапшыру дигән сүз ул теге тапшырдың да оныттың түгел, тапшырдың да ябып куйдың түгел, гамәлләр белән шушы ниятеңне, шушы теләгеңне тулыландырдың һәм камилләштердең. Һәм шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да инде ушбу үткән елларыбызны, үткән айларыбызны нәтиҗә чыгарырга дөрес иттереп насыйп итсен. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы елларыбызда кылган гынахларыбызны, хаталарыбызны, ялгышлыкларыбызны гафу кылсын. Һәм киләчәк ушбу гынахларга, ушбу хаталарга ирешергә һәм кире шуларга кайтырга я Раббым безгә насыйп итмәсен. Һәм я Раббым субханаһу ва тааля киләчәк елларыбызны хәерле рәвештә планнар кырып, хәерле рәвештә сиңа якынайырлык гамәлләр кылып, синең ризалыгыңа ирешергә һәр барчаларыбызга да я Раббым насыйп әйлә. سبحانك اللهم وبحمده نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليه.